Ушы көндәрдә Әлмәс авылында яшәүсе әсәйебез, қарсәйебез, бәйемебез Келенбаева Гөлфия Мират кызы үзенең матур юбилейын 50 яшын билдәләй. Ушы күркәм гомер байрамы айканлы йөрәк түребездән сыккан иң изге теләкләребезне yetkirгебез килә дип башлана безнең студияга килгән тәбрикләү сәламе. Әсәй, ел ямгырга тигезмәй, язмыштың төрле һынауларына бирешмәй, безне үстердең, кеше иттең. Һинең дугаларың менән инде бу yetkirеп, һәр беребезнең үз тормышы, үз юлы. Башлы күзле булдык. Һин бит безне гадел, ярдәмсыз булырга өйрәттең. Рәхмәт, әсәй. Һинең мисалыңда сабыр, тырыш булырга, авырлыктарга бирешмәскә өйрәнеп үттек. Баксаларда сәскәләрдең, емеш-еләкләрдең, яшелсәләрдең нинди генә төре юк. Азбар тулы мал. Шул тиклем дөньяны алып бару өчен күпме көз, тырышлык талап ителгәнен кул араһына ингәс кенә аңланык. Киң күңелең, алсаклыгың хукланырлык. Төп йорттың утын һүндермәй, йылылыгын һаклап яшәйһең. Без барлык тугандар ашкынып кайтабыз. Чөнки унда безне һагынып, кулас кәеп көтеп торучы һин бар, әсәй. Кадерле, һөйүкле әсәйебез, һине алтын юбилейың менән ихлас күңелдән кайнар котлайбыз. Бәхет, шатлыктарга гына тулы озын гомер, ян тыныслыгы, һаулык, сәламәтлек теләйбез. Шулай көчле рухлы, ярдәмсыз, изге күңелле булып кал. Балаларыңдың, ейән-янсәрдәреңдең изгелеген күреп озак яшә. Туган көнең менән әсәй һине шау сәскәле айда туганһың. Шугалырда ягымлы һәм көләс, сабыр, түзем, тыныс булганһың. Бездән һиңә иң изге теләк, борсылулар күрмә гомергә. Кайгы хәсрәт һине урап үтһен, гөрләп яшәйексе, гел бергә. Әсәй дип әйтер кешең булу нинди бәхет бит ул дөньяла. Шатлыктарың булһа уртак була, кайгыларың булһа югала. Һинән ерактарда яшәһәк тә, һәр көн һине күңел һагына. Рәхмәттәрем сикһез, теләктәрем изге, ой-хистәрем һиңә табына. Хөрмәтле Гөлфия Мират кызы, улыгыз Айнур, киленегез Гөлназ, yeğenегез Самир хайлаган ер бүләк күңелегезгә хуш килер дип ышанабыз. Юбилейгыз котлы булһын. Көтәңдер әсәйбез кайтканды, аклап йөрәгеңдең йылыһын. Күңел бушатырга бик килә бер, итәгеңә ятып илаһы. Кирпек какмай без кайтыр юлдарга, карайһыңдыр әсәй иртә кис. Сабырлыгың төнәп көн иткәндә, Ходай гына һиңә биргән көз. Бала сакта безне ак биләүгә, күз нурыңды кушып киләнең. Үтеп еткәс безнең хаталарҙы, күҙ йәштәрең менән түләнең. Кирпек какмай без кайтыр юлдарга, карайһыңдыр әсәй иртә кис. Сабырлыгың төнәп көн иткәндә, Ходай гына һиңә бирһен көз. Батылмайдыр күңел һыҙлауҙарың,
тағы бәкләнгәндер сәстәрең бір күңелгә йыйгас биш балаңдың кырылма кырык хәстәрен керпек такмай без кайтыр юлдарга барайһыңдыр әсәй иртәкис сабырлыгын тыйнап көн иткәндә Ходай гына һиңә бирһен көз Кара төнедә йокың бүленәлер Кайгыруың бушка булһалар Без кайтырбыз әсәй күз нурдарын Юл яктырта безгә юл һала Керпек какмай без кайтыр юлдарга Карайһыңдыр әсәй иртәкис Сабырлыгын тыйнап көн иткәндә Ходай гына һиңә бирһен көз Керпек бакмай без кайтыр юлдарга Карайһыңдыр әсәй иртәкис Сабырлыгын тыйнап көн иткәндә Ходай гына һиңә бирһен көз Ходай гына һиңә бирһен көз